Кукмарада бүтін дөнья шикәр диабеты белән көрәш көне ойлыгы кысаларында җыелыш узды. Шул сәбәпле бу чарага әлеге авыруны профилактикалау буенча Республика клиник дәваханәсенең югары класслы белгечләре чакырылды. В Татарстане порядка 130 тысяч. Татарстанда соңгы мәгълүматларга караганда шикәр диабеты белән авыручы 130 меңнән артык кеше исәпләнә. Ел саен авырулар саны 3%-ка арта, ягъни 8-9 мең кеше диабет белән авырый. Бу мәсьәлә безнең тарафтан җитди караш таләп итә. Бүгенге көндә шикәр авыруы дәвалануга бирелми торган чир булып санала. Шикәр диабеты белән авыручы пациентларга кандагы глюкозаның күләме тикшерелде. Диабет – такая коварная штука. Шикәр диабеты бик зәһәр авыру. Ул әкренләп, симптомларсыз бөтен организмга зыян сала. Кан куе сиропка сыман була. Чарада катнашучылар белгечләрнең лекцияларын тыңладылар һәм үзләрен кызыксындырган сорауларны бирделәр. Күбесенең шикәр диабеты авыруы белән очрашканы бар, ә инде калганнары профилактика өчен тикшеренү узды. 2005-тән үк сахарник уже. Эндокринология беда проблема. Развитие юк, но бармы, әнә шуны белер өчен приемга кирип булмасмы дигән мәгънәдә. Анализларның нәтиҗәләре әзер булганнан соң аларга белгечләрдә консультация алу өчен чакыру киләчәк. Табиблар шикәр авыруын булдырмый калу өчен хәрәкәтләнергә, дөрес тукланырга һәм күбрәк саф һавалы табигатьтә булырга киңәш итәләр. На сегодняшний день состоит на учете сахарный диабет у нас 1526 больных. Кукмара үзәк дәваханәсендә шикәр диабеты диагнозы куелган 1526 кеше исәптә тора. Бу сорау бик җитди һәм диабет авыруына каршы профилактик эшне көчәйтүне сорый. Кукмара лабораториясендә көненә уртача 450 кеше кан шикәренә тикшерү уза. Шул тарафтан кан алу көненә 5 тапкыр башкарыла. Одилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.